Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Җәяүле кичен төзекләндерүгә әзерләгәннәр һәм эш шуның белән тукталып калган. Шол ТВның кайнар элемтәсенә 35-нче комплекста яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Моннан 50 ел элек, нәкъ 14 август көнне Чаллыда авыр йөк автомобильләре заводы төзү турында хөкүмәт карары чыга. Безнең шәһәрнең тормышына тамырдан үзгәреш керткән әлеге вакыйга турында Римма Солтанова. 1 сентябрь яңа уку елы башлану быел якшәмбегә туры килә. Белем бәйрәме кайчан узар? Җәяүле кичен төзекләндерүгә әзерләгәннәр һәм эш шуның белән тукталып калган. Шол ТВның кайнар элемтәсенә 35-нче комплекста яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Шәһәрдәшләрнең сүзләренә караганда, 35-6 эш йорты янында урнашкан участок ремонтлауны көтә. Хәзер шәһәрдәшләргә ул юлдан йөрергә уңайсыз. Урынга Лилия Гатина чыкты. 35-6 эш йорты янында төзекләндерү эшләре берничә ай элек башланган. Җәяүлеләр кичүе янында асфальт җимерелгән. 35-нче комплекста яшәүчеләр сүзләренә караганда, эшчеләр төзекләндерү эшләрен башлаганнар һәм юкка чыкканнар. Соңгы тапкыр аларны монда 1 ай элек күргән булганнар. Тиздән уку чоры җитә, шәһәрдәшләр балалары өчен кайгыра, чөнки укучыларга мәктәпкә барыр өчен төзекләндерелмәгән юл участогыннан чыгарга туры киләчәк. Ремонт эшләре күптән инде бара. Бер айдан артык йөрүләре бик уңайсыз балаларга, особенно коляска белән үтеп булмый. Транспорт тоже йөри алмый инде, хамачалай бик. Төзекләндерелеп бетмәгән юл машина йөртүчеләрне дә борчый. Участок уратып алынган, бу исә юлның тараюына китергән. Разделали и забыли уже месяц как. Движению мешает. Мэрия матбугат хезмәте мәгълүматларына караганда, әлеге урында Чаллы җылылык челтәрләре предприятиесе эшли. Һава торышы уңайлангач, алар төзекләндерү эшләрен тәмамлый алачак. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Газель шуп саутына әйләнгән бу ямсыз да куркыныштан. Без редакциягә 54-нче комплекстан шалтыраттылар. Анда яшәүчеләр әйтүенчә, машина кую урыны булай да аз, газель урын алып тора. Башка машиналарны аңа терәп диярлек куярга туры килә. Ташландык автомобиль яна калса, башкалары да зыян күрәчәк. Николай Кузнецов 54-нче комплекста күптәннән яши. Газель монда инде 2 еллап тора ди ул. Башта яхшы хәлдә, тәрәзәләр дә бар иде ди. Ярты ел элек кемнәрдер машина эченә чүп-чар тутыра башлаганнар. Балалар için бик зарар була ул. 2 айдан артык тора. 54-нче комплексның үзәдәре рәисе сөйләгәнчә, йортта яшәүчеләр ташландык газель хакында әллә ничә тапкыр хәбәр иткәннәр. Галина Кузнецова бу сорауны инде ярты ел хәл итәргә азаплана. Мы стали заниматься этой проблемой, и я через полицию выяснила, что хозяин, значит, этой машины, он умер, когда не знаю точно. Жена у него есть, в разводе они. Сын у него есть, он взрослый, но он инвалид. То есть он тоже недееспособный. Галина Кузнецова башкарма комитетка да язган. Безнең белән бергә урынга автозавод районындагы предприятиеләр белән эшләүче белгеч тә килде. Аның сүзләренә караганда, башкарма комитетта бу турыда беләләр. Әмма кеше милкен җиңел генә күчереп куеп булмый. Сейчас на данный момент на лобовом стекле лежит требование о перемещении транспортного средства. Если в течение 14 дней собственник не уберет данное транспортное средство, то будем принимать соответствующие меры. Хуҗасы исән булмаса, якын туганнары чакырыла, алар да килмәсә, автотранспорт махсуслаштырылган урынга җибәрелә. Мэрия матбугат хезмәте мәгълүматлары буенча, соңгы арада гына автозавод районыннан хуҗалар үзләре 5 ташландык машинаны күчергәннәр. Хуҗасыз техника булса, җирле үзләргә хәбәр итәргә кирәк. Римма Солтанова, Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Яңгырлы һава торышы аркасында урып җыю эшләре тоткарлана. Комбайнер иген басларына керә алмый. Узган атнада республикада явым-төшемнең 1 айлык нормасы яуды. Бу көнгә Татарстан буенча бөртеклеләрнең нибары 12-13% гына җыеп алынган. Быел уңыш мул, һәр гектардан уртача 37 центнердан артык чыга. Кайбер басулардан хәтта 70 центнерда алалар. Әмма яңгырлар аркасында бөртеклеләрне күпләп югалту куркынышы бар. Моңа юл куймас өчен аграрийларга бөтен мөмкинлекләрне эшкә җигәргә кирәк дип белдерде Татарстан хөкүмәтендәге утырышта авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Әхмәтов. Уже поля озимых и значительная часть даже ячменного клина вышли на перестой. Это большие потери урожая. Вот информация на экране. Через 10 дней после вызревания
потери уже доходят до 1/3 выращенного урожая. Текущая ситуация требует серьезного управления уборкой и обязательного контроля качества не только на уровне хозяйства, но и в целом масштабах муниципального района и, конечно, и по республике. Уңышны җыеп ала алмаган очракта бер хуҗалык уртача 1 миллиард сумлык зыян күрәчәк дип искәртте министр. Мәсьәлә хөкүмәт һәм президент контролендә тора. Моннан нәкъ 50 ел элек 69 елның 14 августында СССР хөкүмәтенең тарихи карары чыга. Авыр йөк автомобильләре җитештерү буенча яңа заводлар комплексын Татарстанның Яр-Чаллы шәһәрендә төзергән. Автогигантның урыны буенча вариантлар күп була. Новосибирск, Украина һәм башкалар. Бәхәсләр озак бара, әмма Татарстан җитәкчеләре Мәскәүләргә нигезле дәлилләр китерәләр. Аз гына хәйләдә кулланалар. Бу хакта Рима Султанова репортажында. Бу фотографияны Чаллыда белмәгән кеше аздыр. Ул музейларда, шәһәргә керү юлларында тора. КАМАЗ төзелә башлауның үзенә күрә бер символы. Әмма чынында фоторәсем завод төзү турында хөкүмәт карары чыкканчы бер айлап алдан төшерелә. Андагы кешеләр арасында легендар төзүче Марат ага Бибишев та була. 69 елның 17 июлендә миңа шалтырата обком секретаре Троицкий. Шунда чыкыр казыгыз. Шунда бер блок, бетонный блок куеп, анда языгыз. Здесь будет построен Камский автомобильный батыр 1969-1974 год. Партия карары тиз арада үтәлә. Бер утырыштан соң республика шәһәр җитәкчеләре, Мәскәү энергетиклары Әҗмәкәй янындагы басуга барып таш куялар. Фотоны Камил Сиддиков төшерә. Хәзерге ПРЗ заводлары торган районда ул вакытта анда колхоз кырлары була, символик таш салу үткәрелә. Менә шушы ташның текстын Фикрат Табиев үзе башта кагазга язып бирә, аннан соң инде художникларга биреп ташка яздыралар. Партия өлкә комитетының ул вакыттагы беренче секретаре Табиев фотоны Мәскәүгә политбюро утырышына алып бара. Заводны Чаллыда төзергә кирәклекне дәлилләгәндә аны да күрсәтә. Әнә шулай Кама автомобиль батыры дигән фото тарихка кирип кала. Я попросил министра путей сообщения провести из набережной Челнов железнодорога на Агрыз. Мы соединили Татарстан северным направлением. Энергетические возможности были колоссальные у республики. Мы же тогда начали строить Нижнекамские гидростанции. 70 урын билгеләнә, бөтен СССР буенча. Шуларның 15-е сайлап алына, һәм инде иң яхшы бөтен параметрлар буенча Яр-Чаллы шәһәре һәм аның тирәсендәге территория безнең кабул ителә. Төзелеш эшләре 1969 елның 13 декабрендә башлана. Шул көн КАМАЗның туган көне булып тора. Быел заводның юбилее. Римма Султанова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Яңа уку елы башланырга санаулы көннәр калып бара. 1 сентябрь быел якшәмбе көненә туры килә. Татарстанның фән һәм мәгариф министрлыгында белем бәйрәмен традицияга туры калып, берсе көнне үткәрергә тәкъдим итәләр. Министр билгеләп үткәнчә, карарны белем бирү учаклары үзләре кабул итәчәк. Шулай да 1 сентябрь республика буенча белем бәйрәме булсын иде дигән фикердә Рафис Бурханов. Бу гаиләләргә бергәләп тантаналы линейкаларга килергә мөмкинлек бирәчәк. Инде якшәмбе эшләгән очракта укытучыларга өстәмә ял бирү турында мәсьәләне шулай ук хәл итәргә ышандырдылар. Чаллының мәгариф идарәсендә хәбәр итүләренчә, әлегә шәһәрдә белем бәйрәменең кайсы көнне булачагы анык билгеле түгел. Ул шушы көннәрдә билгеле булачак дип белдерде безгә идарә башлыгы урынбасары Лидия Золотарева. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Почему в сочинении «Как я провел лето» ты написал одно предложение? Бегал с родителями по магазинам в поисках школьной формы. А чего? Дети, куда мы идем за формой? Пеплас! В магазинах «Пеплас» всегда модная и качественная одежда для школьников и школьниц. Компания «Стройснабрегион» предлагает газобетон, железобетонные изделия, кирпич. «Стройснабрегион» – надежный партнер в строительстве. Телефон в Набережных Челнах 75 00 65. Заботиться о самых близких теперь легче. С компьютерной томографией в Татклиник запись по телефону 78 03 03.